Сейчас идет ответственный момент сборки купола. Купол у нас овальный. Храм старостасы Юрий Рябов Аллах йортына куелачак куполның төзелеше турында сөйли. Олы Батырас авылында 136 еллык тарихы булган ширкәү яңартыла. Биредә әкренләп төзекләндерү эшләре бара. Кечкенә купол инде әзер, аны осталар махсус материалдан эшләгән, тышлыгы алтын белән йөгертелгән. Бер айдан барысы да әзер булгач, аларны храмга урнаштырачаклар. Верхняя луковка у нас готова и барабанчик. На этот барабанчик ставится луковка, на луковку ставится крест. И уже потом это все будет устанавливаться на саму сферу главного купола. Храм төбәсендә еллар дәвамында үлән кеше биеклегендәге агач куакларга кадәр үскән була. Яңартучылар Аллах йортының һәр детален саклап калырга тырыша. Сборка главного купола храма, то есть который здесь у нас будет находиться. Крест мы уже привезли с Челябинска, там в Челябинске заказывали тоже из нитрит-титана, там гарантия 50 лет, то есть как бы он будет в золоте. Мы изготовили уже маленький куполок, то есть верхнюю луковицу и барабан, то есть у нас практически все готово. Олы Батыраста бүгенге көндә 12 йортта 40лап кеше яши. Авылга керә торган урында быел башыру кашы куйганнар. Ул авылга керүчеләргә, авылдан юлга чыгучыларга Ходайның бер фатихасы дип исәпләнә. Ширкәү торгызылып, Олы Батыраслыларны үзенә җыяр дип өметләнәбез. Аның элекке ямен кайтару өчен шактый күп тырышырга кирәк әле. Бинаның эчке ягында башкарыласы эшләр дә күп. Шуңа күрә Юрий Рябов изге күңелле иганәчеләрнең ярдәмен көтә. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.